Менә Неженка авылы мәчете, зур мәчет инде беренчедән безнең авылның мәчетенә караганда. Миңа инде ул әйтеп булмый инде, менә туган авылым дип. Монда инде килеп мин кунак булып яттым, ай буенча яшәдем әле. Урамларында йөри идем. Әмма туган авыл түгел инде. Монда минем авылдашлар торса да. Инде мәсәлән ул безнең авылдагы мәчет ул якын туган авыл. Анда урамга карасаң таныш кешеләр, авылдашлар. Кечкенәгә мәчет ул урыс әйтә уютный ди, шун кебек мәсәлән уютный. Нигәдер менә мин анда бер үзем мәчеттә үземне ничектер уңайсызланып киләм дә җәй көнне утырам, күңелсезләнеп, кеше юк, узган кеше керми, монда анда-санда берәү кереп чыга, ичмасам, шунда бер кызык мизгелдә булды әле. Әйткән идем менә. Кешеләрнең тавышы килгән була. Мин ишеккә карыйм, бер кеше юк. Шуннан тагы тавышлар килә. Аяклары тавышларымы, әллә үзләре сөйләгәнме ничектер. Тыйла ничектер. Мин аны тагы имеш. Мин инде бераз шикләнә башладым. Нәрсә бу? Соңына карасам, ул теге манарага менгәннәр дә шәүкәләр белән күгәрченнәр кырлышып, сугышып утыра икән анда. Шулар тавышы манара аркылы җиргә хәтле килеп, шуннан әйтерсең җирдән килә икән тавышы. Шунда утырасың көндез мәчеттә, ничектер күңелсезләнеп. Аны мин анда кунасым килмәгән, уты булса да, ничектер менә авыррак анда. Менә монда кеше күбрәк килә намазга. Тегендә авылда ни барсы 3 кеше килә. Әле ханымлар йөри иде, аларга имеш сез мәҗбүри түгел, шулай дип, аларны инде алар баш тартканнар. 3 ир йөри ни барсы, мен әйттем бит инде, берсе ширләп китсә 2 кеше. Ансы да бер якка киткән булса, шәһәргәме, анда бер кеше йомга намазына киләме? Күрдегезме нинди хәл инде ахырында. Монда мин менә килдем. Энем әйтте, менә мин анда барам. Бер эш белән, син монда утыра аласың. Мен утырам. Бер кеше булмаса да, соң ана килдем, менә мине ашка чакырдылар ди. Син анда минем өем бар, шуны ремонт ясап яталар, шунда барып утырасыңмы? Анда теге бер туганнар эшләп ята. Әллә монда мәйт? Юк, монда мәйтәм мин. Аллага шөкер. Рәхәт, мин монда мәйтәм. Иркенләп утырам. Нәрсә мин күңелле миңа. Бер дә борчылмыйм менә, мен иштер рәхәтләнеп утырам. Нәрсәсе бар инде. Менә мин язып алдым. Коръән сүрәсен беренче аятларын ясыйны YouTube'ка куйдым. Тагы нәрсә? Монда бер әйтсәң күңелле инде менә. Күрдегезме ничек саф, чиста һәммәсе ясаганнар менә. Монда шул теге кешеләрнең энергетикасы калган инде менә. Ни дисәң дә күңел канагат, күңел шатланып тора. Урамда кар явып, йылтып, һава торышы үзгәреп, яман якка үзгәреп торса да, шуңа карамастан ничектер менә миңа рәхәт. Тегендә инде туган авыл дисәң дә, анда инде балачакта инде алай бик шатланырга сәбәпләр кайсы вакытта булмады да, сабый чагыбызда без ничә ел дәверендә җәй көнне каникулда ял күрмәдек. Без анда далада тордык, кояш астында, ризык булмады. Күп булса кәҗәсе тотып, сөтен савып чәйгә кушадырык, каймак әчеп каладыры, ипи катып каладыры, чәй, шикәр, шул көн буена менә ул бит яшь организмга бит кирәк, яшелчә, ит кирәк, үләннәр, нәрсәләр юк. Әти мәрхүм кайтып китәдер авылга, ул анда кунак булып, тамагын ашап киләдер, безне санга да сукмыйдыр. Ул вакытта инде авылда да нәрсә шул ит ризыгы шуны алып килсә була, ансы да юк. Шулай тордык инде менә күңелсез. Мен әйтәм, менә ничә ел узгач, 90 еллар башларында Америкадан, Аризона штатыннан хатта килгәннәр археологлар, бер профессор мине белән танышты да, ул Мәскәүдән Яблонский дигән булды. Ул мине белән кызыксынып, ул миңа хөрмәт итте. Ни әйтәсем килә? Ул мәсәлән
Америка профессоры мені гел Америка барып тұр, шулай мен улап тұрдым. Меншік міне туған яқларыны, ушы ауылымны, елғаларыны ташлап кетем әйтем. Мен бит ішім пұшқанда қайтам да туған яққа әлек әти мәрхум іші пұшса арбаны жегіп, атны жегіп, арбаға, шулай арбаға отырып, далаларын әйләніп шығадыр. Мен ойлыдырым, ол бит көңілсіз, ауылда ішмасам кіші арасында сен. Андасында кіші тәрізеден көресің күлшірек кетіп баралы. Неге ол далаға? Енді қазір мен жаяу тұрам да 10 шақырым, 15 шақырым, 20 шақырым жаяу урап ауылын бір шақ кетем, бір шетіне, мәселен, Қабда бойында ол 10 шақырым бір яғына әлі әйе шасын далаларын әйленіп, менә мұнда біздің кәже бақтық, ұшында будка тұрды деп, менә мұнда біз балық тұттық, мен шүртаны тұтқан едім, менә ұшында жиләклер үсәдірі, менә мұнда қарбызлар үстірелері қауылынар деп, менә бұл алма бақшасына барам, бұл яққа иләк бойына, анда иләкке кіріп, Қабда бойында гүл су үшәдірім, иләк янда әшәкі сулары, алма бақшасы мен 9-шы сыйнафын тамамлағаш, әти мәрхум ол тігі пенсияға шықты, аны бәрібір совхоз жетекшілері ішке алдылар да, ішлә деп, ауыл мен ішлеткен еді, шында күн бойына мен ятадырым, китаплар оқып, шуны қазірді қайсы уақытта ойлап қоям етем, шunda барырға да, шул китапларына барырға да, тігі бар нәрсе деген әлі Тихидон Шолоховның, хаманда бар Белый отряд Конан Дойльн, шуларны алда мәселен, шunda алма бақшасында ятта шул китапларны мәктепте оққан шырдағы кебек оқып ят енді мәйтем. Шunda бик тирән, ничектер хисләнеп шулай оқып көз алдына китерәдерим ул вакытта вакыйгаларны китаптагы, һәм башымны күтәреп карасам, мен бу кайсы илгә эләктем, бу нәрсә булды дип аңламый торадырым беренче мизгелләрдә. Менә шул туган як әйтәсе килә. Менә монда бәлки кеше күптер. Шуңа күрә ул ни, алай күңелсезлек юк. Әтегендә кызганычка каршы күңелсезлек. Ул җәтим булып тора мәчете, без аны яңарттылар, Аллага шөкер. Нин түбәсен ачып яптылар, манарасын нитләр, инде үстереп куйдылар. Әйе, анда санда килә бәйрәмләрдә я кайгы бер булса шул теге җиналалар, теге балаларын искә алырга шул килеп кешеләр, мен аны видео миңа җибәрделәр, мен интернетка куйдым. Шундый булган. Тик халык нитми, мен әле әйтәм, ул менә ислам динендә тыелмаган бит. Шунда була бит бала чагаларны сабыйлар килеп шунда ял итсәләр дә була, кыш көнне мәсәлән, спорт шөгыльләнсәләр дә ул чөнки тыелмый, кемдер каршы тора. Безнең Чаллы шәһәрендә мәсәлән мин имамга әйткән идем. Ул бит мәйтәм бильярд бит, анда әйтелгән урысча әйтмешле азартный игры ярамый. Монда бит бильярд ул азарт түгел анда. Рөхсәт мәйтәм, нигә бильярд куймыйсыз? Син ди сатып алды, куйды. Шул кебек була бит мәсәлән шул бильярд, нәрсәме, китаплар укырга, утырып сөйләшеп алар, әкрен ислам диненә дә бераз игътибар белән карыйлар. Балалар, сабыйлар мәсәлән ул яктагы торган килеп, кыш көнне, яз көнне пычракта шунда килеп, бераз ни ул вакытта Пәйгамбәр галәйһиссәлам исән чагында мәчетләрдә, хатта ярышканнар мәчет ичендә, ярышлар, спорт ярышлары да булган. Аны кемдер белми, күз алдына китерми, шуңа күрә халыкта йөрми минемчә. Кемдер хәзер каршылашып, танкыйтьләр, мин әйтәс килә, мин укыдым аны, шулай булган ул. Әйе, килгәннәр, шулай иткәннәр. Минемчә ул бер ягыннан кеше кызыксынып, сабыйлар шунда килеп, урнашып, алар гел ничектер кешене тарта, кайда күңелле булды, шул җиргә барыр иде. Анда өлкәннәр дә килеп утырса, шунда чәй ичеп, сөйләшеп, анда сандалар шул намаз укып нәрсәме, бик яхшы булыр иде. Юк, ул хәзер бетте. Әле йөгерү мәсәлән, әти мәрхүм мулла булды, шуңа карамастан надан булды ул үзеннән үзе теге урысча самоучка диләр. Мин иртә белән торып йөгерә идем мәктәпкә, ул мине күрше малае ахмак бар, малай шуның ни шун кебек син йөгерәсең ди. Безнең Пәйгамбәр галәйһиссәлам йөгергән икән, йөгерү белән шөгыльләнгән, уктылардан аткан ул, булган бөтен нәрсә. Ул вакытта рөхсәт булган, бер дә тыймаганнар. Монда имеш надан белми, менә ди дурак шикелле йөгереп йөрисең ди. Күрдегезме ул ди. Шуңа күрә
элекке заманда килгән шул теге гореф-гадәтләр анда спорт ягыннан бәлки шуларга кайтып ничектер кирәк яңадан кеше итмәсә кызыксынмаса, ул бит авылда бит мәсәлән элек яшьләр бар, сабыйлар алар. Урамда салкын мәсәлән, яз көне пешерак, монда бина бар, сабыйлар минемчә бераз шунда китаплар укып торса, я бер ничектер ислам кануннарын бозмый торган шундый эшләр белән шөгыльләнсәләр, ник менә шуларны өйрәтмәскә? Алар инде туган йорт дип кабул итә башлыйлар, аңында сеңеп кала, шуңа күрә алар гел шунда барырга тырышалар инде. Әйе, бездә ул минемчә бер яктан ул сәер инде менә. Әгәр дә хадистәме кайда мин укыдым шул, әйткән, алар Пайгамбар галейһиссәлам хакында язылган, ул вакытында шулай булган, мәчет бинасында ярышлар да уздырганнар бала чагалар арасында менә. Бездә дә булды ул менә, безнең Чаллы шәһәрендә мәчеттә гаит көннеме, шун алдынанмы сабыйлар анда ярышып йөриләр. Ярышып йөрделәр алар шунда. Менә мен кемдер мәгълүматы булмыйча, надан булучы булып тотыныр, менә син дөрес әйтмисең дип шулай беләләр бездә. Белмичә шул әйтәләр әле нәрсә. Менә җәмәгать шуны белән тамамлыйсып килә, шул тик кызганам, туган авылымда шундый менә юк, кайтып мин авылымда да тор идем рәхәтләнеп. Ул элек мин шул киномеханик булган идем, бер эш белән шөгыльләнеп мин рәхәтләнеп туган авылымда кыш көннеме килеп, җәй көннеме килеп торыр идем. Юк. Авылыбыз битеп бара, халкыбыз китеп бара. Әйе, авылдаштар, безнең авылдан чыккан малайлар, кызлар берсе дә килми дә туган авылына. Анда кайтсаң, сине туган итеп кабул итәләр, шатланалар. Син килгәнне туган әйтерсең, туган кебек сине кабул итәләр. Чөнки алар суса биткән теге ничек инде урысча общение ди, шул гапләшү, сөйләшү, аралашу, шуңа бигрәк тә суса биткәннәр алар, сагынганнар. Читтән авылдаш килсә, алар күптән күрмәгән туган шикелле кабул итәләр, шәйгә дә кертәләр, өенә сөйләшәләр дә. Аларга минемчә ничектер аларны хуплап, сокланып менә без сезне белән сокланабыз, сез шундый авылда калып менә авылыбызны саклап барасыз дип, җылы сүзләр әйтеп, аларны хуплап, күңелләрен ачып китсәгез, минемчә ул да бик яхшы, бик зур эш була. Булай алар без теге ваимсыз булганга күрә, алар күңелсезләнеп авылда аларның тормышы, мал карыйлар да, башка эшләр юк. Шундый тормыш. Шун белән тамамлыйсым килә 3нче бүлекне. Мин инде кызыксынып тыңларлар дип ышанамын. Шуңа күрә белмим әле дәвам итәргәме, юкмы. Менә карарбыз нәтиҗәсен, күпме кеше карар, әгәр дә халык караса, тагы да бәлки дәвам итәрбез. Шун белән тамам, игътибар өчен рәхмәт. Менә матур гына кар яуып ята менә монда. Яңгырлы түгел, инде җылы тышта кар ява. Бик сөйнешле күренеш, бер карасаң, табигатьнең күренеше берсе шул. Исән сау булыгыз, рәхмәт игътибар өчен.